Мөхтәрәм җәмәгать, каләмдәш дәресләренең чираттагысын башлап җибәрәбез. Без сезнең белән әдәби иҗат турында сөйләшәбез. Шигырь турында, шигырьнең үзенчәлекләре, мәгънәсе һәм аның төзү материалы турында сөйләшәбез. Бүген инде шигырьнең тагын бер бик мөһим компоненты турында сүз барачак. Ул да булса образ турында. Образлылык бүгенге темабыз. Гомумән образлылык әдәбиятның һәм гомумән сәнгатьнең җаны ул. Менә шушы сүздә үк, шушы гыйбарәдә үк, әдәбиятның җаны дигән гыйбарәдә үк без образлылыкны мисал итеп ала алабыз. Чөнки әдәбиятның җаны бу инде символга, образга әйләнгән төшенчәгә килеп чыгабыз. Җан, кешенең иң кадерле, җан иясенең иң кадерле урыны җан иясе. Менә шуңа күрә әдәбиятның да җаны бар. Ул да булса образ. Образ янында символ, яки метафора дип әйтә алабыз. Менә шушы турыда сүз барачак. Нәрсә ул образ? Образлылык. Әдәбияттагы образлылык ул чынбарлыкның чагылышы, гомуми чагылышы, предметларның чагылышы, күренешләрнең чагылышы, хәтта вакытның чагылышы, хәтта кичерешләрнең чагылышы, хисләрнең, тойгыларның чагылышы. Менә шушы әдәбиятта чынбарлыкны сүрәтләү, аны тасвирлау, чагылдыру, аңлату хәтта менә шушы образлылык төшенчәсенә алып килә. Әлбәттә, образ ул бик киң төшенчә. Аның нигезендә берничә мөһим компонент ята. Мәсәлән, әйтергә була, әдәбият ул чагыштырулардан тора. Ягъни язучы үзенең әсәрен язганда, үзенең шигырен язганда, шагыйрь чынбарлыктагы күренешне, детальне, андагы предметны чагылдырып үзенең әсәрендә образ тудыра. Менә шушы чагылдыру, чагыштыру моменты образның мөһим бер ал шарты булып тора. Нәрсә соң ул образ? Менә образның бит аның хәрәкәте бар, аның стадиялары бар, этаплары бар. Образ ничек туа, каян формалаша ул? Аның ниндидер логикасы бардыр инде, формалашу логикасы. Менә шул турыда сөйләшсәк, менә бер мисал гына китерәсе килә. Әйтик, менә бигрәк тә авыл балаларына таныш картина. Басуда алтын кебек иген үсә. Бу әле образ түгел. Бу күргән манзараны, күргән күренешне тасвирлап бирү генә. Менә шушы алтын иген үсә дигән күренешне образга әйләндерәбез. Басуда алтын кебек түгел инде. Басуда алтын иген үсә. Әлбәттә, иген алтын була алмый. Шуңа күрә беренче метафора этабына чыгабыз. Менә шушы алтын иген метафора булып чыга. Ә инде басуда алтын үсә дип кенә дә җибәрсәк. Чөнки инде булай да аңлашыла бит, иген икәне басуда инде нәрсә үссен? Ул безгә кыйммәтле, безгә ризык бирә торган, икмәк бирә торган иген. Димәк, ул алтын була ала. Димәк, алтын иген үсә. Алтын иген инде образ була. Әле хәтта югарырак этабы да бар. Ул да булса код этабы, код. Менә программаларда була бит кодлар. Менә аның шундый этабы да бар образның. Иң югары дәрәҗәсе код дәрәҗәсе басуда алтын. Яки басудасын да алып куярга була. Каршыбызда алтын. Ул инде алтын басуда иген үсә дигән мәгънәне бирә торган кодовый шундый код төшенчәсе була. Менә шулай итеп формалаша образ, ягъни аның нигезендә чагыштыру тора. Кебек дигән сүздән башланган иде. Менә шушы басуда алтын белән тәмамланды. Образның тагын икенче бер зур ал шарты, әһәмиятле бер үзенчәлеге ул җанландыру. Образ димәк ул җанландыра. Мәсәлән, тормышта, дөньяда, табигатьтә, безнең шигърияттә дә, әдәбиятта да бөтен нәрсә җанландырыла. Бездә таулар сөйләшә, бездә елгалар җырлый, чишмәләр җырлый, бездә болытлар үзләренең язмышларын бүлешә. Ягъни бөтен нәрсә, табигать күренешләре һәм бөтен предметлар хәтта күренми торган абстракт төшенчәләр дә образлаша. Алар кешеләшә, җанлана һәм үзләренең
ички драмалары белән, ички язмышлары белән яши башлый. Әдәбиятта шундый бер канун бар. Әдәбиятта нинди генә әсәр язылса да, нәрсә турында гына язылса да, ул әлбәттә кешеләр турында. Чөнки әдәбиятның төп предметы, төп образы һәм төп герое ул кеше. Шуңа күрә без әкият язсак та хайваннар турында, яки инде башка төрле образлар тудырсак та, без кешеләр турында язабыз. Аларның язмышлары турында язабыз. Аларның сыйфатларын бирәбез. Аларның ички һәм тышкы үзенчәлекләре, портретларын бирәбез. Менә шуңа күрә образның нигезендә тагын җанландыру ята, кешеләштерү ята. Хәтта менә бу әкиятләрдә, мәсәлләрдә, мифларда да ул образ туа. Ягъни образ ул чынбарлыкны чагылдыру гына да түгел, ана анализлап, ички тойгылар аша үткәреп, йөрәк аша үткәреп, ниндидер бер хисси бер агымда, ниндидер бер эмоциональ рәвештә тәкъдим итү. Бу бигрәк тә шигърияткә карый. Шигърият ул тормышның сурәтен, тормышның портретін, чынбарлыкның менә шушы барышын күбрәк хисләрдә бирә. Хисләрнең дә үз образы бар икән, үзенең җаны бар, җанландырылу рәвешләре бар. Менә шуңа күрә хәтта менә фикерләрнең, уйларның, идеяләрнең, гомуми менә абстракт темаларның да үз образлары бар икән. Шигырьләрне мин табигатьне яратам, мин әнкәйне яратам, әниемне яратам, мин укытучымны яратам дип язып була. Шигырьләрдә һәр вакыт образ булырга тиеш. Вәгазьчелек, менә бу назимчылык, дидактика кебек менә шушы коры сүз генә шигърият итә алмый әле. Һәр шигырьдә образ булырга тиеш. Һәм әлбәттә образ нигезендә чагыштыру ята. Мин менә шушы дәресебезнең ахырында булыр инде үземнең бер шигырьдән үзеп китермәкче булам. Әйтик, менә әнкәйләрне яратабыз дип бит инде. Әнкәйләрне яратабыз. Ләкин яратуны мин әнкәйне яратам дип әйтмичә дә әйтеп була. Образ аша әйтеп була. Менә минем шундый шигырем бар. Һәм андагы чагыштыруга игътибар итегез. Ак кар, кыш һәм шушы ир уртасы кешенең шал чәче, ап-ак чәче, кар кебек чәче. Анда инде аклык символлары янәшә куелган. Бала чакта карда уйнап туйгач, өйгә чабып керә идем дә, әнкәйемнән кар кактыра идем. Күл җәйле идем дә. Хәзердә бер кайтасы иде. Әнә мамык түше юлларны кактырасы иде әнкәйемнән. Чәчләремә кунган ак карны. Менә шулай итеп шал чәч белән кышкы ситуация бергә яраклаша, тиңдәшләре һәм менә балачак белән инде хәзер ир уртасындагы шушы ир егетнең язмышы шушы символга, шушы образга әверелә. Әйтмәсәм, мәхәббәт турында шулай ук дөрес булмас. Мәхәббәт иң көчле символларны, образларны биргән поэзияның өлеше ул. Мәсәлән, минем шундый шигырем бар. Бу шигырьдә игътибар итегез. Галәм, күк планеталарның барышы, йөреше, җирнең кояш тирәсендә әйләнгән моменты символлаштырыла мәхәббәтнең иң көчле стадиясенә. Бруно дигән шагыйрь булган, галим булган Италиядә. Һәм ул җир кояш тирәле әйләнә дигән өчен яндырылып үтерелә. Менә шушы көчле галим символын мин поэзияга кертергә булдым. Мин Бруно, бүген мине учакта яндырыгыз, әмма шуны хәтердә калдырыгыз. Бөтен дөнья хәрәкәте бер канунга бәйләнә. Сөйгән ярым тирәсендә әйләнә җир, әйләнә. Менә шундый образларда яши поэзия. Һәм образлар аның поэзияның җаны булырга тиеш. Шулай булганда гына шагыйрь, ул яңа гына бүген генә яза башлаган мәктәп укучысымы, олы шагыйрьме, шагыйрь чын мәгънәсендә шигърияткә кагыла дигән сүз, кагылып үтә. Аның иң матур, иң җылы җилләренә үзенең йөзен куя, күңелен куя. Менә шуңа күрә образ иң беренче чиратта. Әсәрләрегезне язганда моңа игътибар итегез. Тирәккә караныгыз, чагыштырулар эзләгез. Табигать зур, бай,
Әдәбиятны, сәнгатьне, шигъриятны яратыгыз. Әдәби уңышлар телим. Сау булыгыз.